Минем бабам Сафиуллин Шафигулла Сафиулла улы. Ул 48 яшендә сугышка алына. Бабам хезмәт иткән дивизияне урман уртасында 3 ай буена Бөек Сталинград сугышына әзерлиләр. Утка керер алдыннан ул әбиемә 3нче һәм соңгы хатын яза. Нәфисә, без Сталинград битвасына керәбез. Тагын яза алырмынмы, юкмы? Кызганычка каршы, аның башка хаты да, хәбәре дә булмый. Канлы Сталинград яуында бабам илебез өчен батырларча башын сала.